Минем кулымда язучы Рабит Батулланың «Кулакчын Тафи» дигән китабы. Рабит Батулланы бөтенебездә бик яхшы белә инде. Ул улпат язучыбыз, өлкән әдибебез. Еллар, 20 ел буена, 30 ел буена телевидениедан балаларга әкиятләр сөйләгән әкиятче бабабыз. Рабит Батулланың кыска гына тәрбияви әһәмияткә ия булган матур әкиятләре бик күп. Быел без аның «Кулакчын Тафи» дигән әкиятен менә шушындый сыйфатлы картон кәгазьдә бастырып чыгардык. Әлеге картон китап төлке баласы Тафи турында. Тафиның әнисенең сүзен тыңламыйча этләр янына качып китүе турында һәм шуннан соң күргән маҗаралары дип әйтимме, бәхетсезлекләре дип әйтимме, шуннан соң көн күреше турында, яшәүе турында, тормышы турында. Әлеге китапны без сезгә укып тормыйбыз. Әлеге китапны сез китап кибетләреннән үзегез алып укый аласыз. Китапны tatkniga.ru сайты аша да алдырырга мөмкин.